Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Вакциналар биткәнгә күрә шәһәрдәшләр прививка ясата алмыйлар. Киләсе партия кайчан була, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Шалу укучылары уйлап тапкан робот-комбайн үрнәгендә авыл хуҗалыгы техникасын җитештерә башларга мөмкиннәр. Шәһәрдәшләр Абу-Дабига роботлар чемпионатына юл тотты. 52-нче мәктәптә быел 2 яшь шагыйрә татар теле укыта башлаганнар. Мәктәп өчен бу табыш. Яшь мөгаллимәләр белән Римма Әхмәтова күреште. Шолыда гриппка каршы вакциналар биткән. 2 атна дәвамында шәһәрдәшләр прививка ясата алмый. Тиздән грипп вирусы Шолыга да килеп җитә. Сырхауханәләрдә пациентларны кире борып җибәрәләр. Шолы ТВ хезмәткәрләре дә бер айга якын шәфкать туташы килеп прививка ясаганын көтә. Әмма һаман да иммунизация үтә алмый. Шәһәргә вакциналар кайчан кайтар, Гүзәл Шихапова ачыклады. Гомәр Сагиров ел сайын сентябрь азагында, октябрь башында гриппка каршы прививка ясата. Берничә ел грипп белән авырган юк ди ул. Быел да үзе теркәлгән сырхауханәгә барган, әмма пенсионерны кире борып җибәргәннәр. Регистратурада вакциналар юк дип җавап биргәннәр. Бу бит инде меңнәгән кешенең исәнлеге турында сүз бара. Әгәр дә вакытында ул прививканы ясамасаң, аның бит аннары файдасы да булмаска мөмкин. Аны хәзер кирәк ясарга. Менә мин белмим, нигә ул мәсьәлә нигә шешелми. Шәһәрнең акчасы юк микән бюджетның вакцина сатып алырга. Шалыда иммунизация елдагыча август азагында башланды. Беренче партия белән шәһәргә балалар өчен 11 мең доза, олылар өчен 40 мең доза кайтардылар. Быел прививка ясатырга теләүче шәһәрдәшләр саны да күбрәк. Шуңа Савигрипп һәм Ультрикс вакциналары тизрәк беткән. Вакциналарның чираттагы партиясын шәһәрнең барлык поликлиникаларында бүген алды. Прививкаларны ноябрь азагына кадәр ясаячаклар. Иммунитет он вырабатывается в течение 2 недель. Предполагаемое начало эпидсезона – это конец года, начало декабрь-январь. В первую очередь это, конечно, вакцина предназначена по национальному календарю группам риска, лица старше 60 лет, работающие в организованных коллективах, то есть медицинские организации, образовательные учреждения, также беременные женщины. Узган ел шәһәрдәшләрнең 20% гриппка каршы прививка ясаткан. Быел әлеге күрсәткечләрне 2 тапкыр арттырырга телиләр. Прививканы бушлай ясыйлар. Моның өчен үзең теркәлгән сырхауханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Камазда эшләүче хатын-кызлар маммолык табибларда бушлай тикшеренү үтә алачак. Әлеге чара Россия күләм онкологик авыруларны кисәтү акциясе кысаларында уздырыла. Тикшерү үтәргә 50-дән алып 69 яшьтәге хезмәткәрләр чакырыла. Моның өчен 1500 махсус юллама бирелә. Табиблар заводның медицина пунктларында эшләячәк. Акция 23 октябрьгә кадәр дәвам итә. Бүген иртән яшь шәһәрдәшләребез Берләшкән Гарәп Әмирлекләре башкаласына юл тотты. Инновацион технологияләр лицейы укучылары фәнни җитәкчеләре белән робототехника бәйгесендә катнаша. Абу-Дабида алар ясаган робот универсаль комбайн биремнәре үтәячәк. Киләчәктә исә Шаллы укучылары уйлап тапкан робот үрнәгендә авыл хуҗалыгында яраклы комбайннарда җитештерә башларга мөмкиннәр. Универсаль комбайн яшелчәләрне җыеп складка илтергә тиеш. Мондый роботны ясар өчен 3 айдан артык вакыт киткән. Для того, чтобы подготовить подобного робота, для этого необходимо достаточно много чего-то сделать. То есть мы подбирали варианты шасси основания, мы подбирали варианты возможных захватов, их было десяток больше. То есть мы эти захваты делали. У нас, видите, изделия хексбоксы, они достаточно такие объемные, большие, то есть не всяким захватиком их можно захватить. Робот минут ярым эчендә биремне үтәргә тиеш. Здесь обязательно, чтобы он точно ездил. Если он собьется, то он может не точно, или просто не взять кубик, выровнять его, шестигранник. Также необходимо, чтобы он точно его складировал, так как он может его выкинуть за склад, не докинуть. После того, как мы пересоберем робота, нужно его отладить. На это уходит примерно полчаса, или час. А дальше он работает практически без ошибок. А на соревнованиях, нам дадут новый набор, и мы должны собрать что-либо, что будет выполнять задачу. Бәйгедә балалар барлык биремнәрне мөстәкыйль башкарачак, фәнни җитәкче тамашачы буларак кына катнашачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
Ремонт ясадылар, әжейлелер турында уйламаганнар. 52-нче комплекста яшәүчеләр белдерүенчә, Форт Диалог тукталышы янындагы җәяүле юлын үзгәртеп ясарга кирәк. Ни өчен безнең сюжетта? Җиткәч, әлеге җәяүле юлын урап узарга туры киләчәк ди шәһәрдәшләр. Бозлавык башлангач башка чара калмаячак диялар. Раньше горочки не было. Была ступенька и прямая дорога была. И почему так решили так делать, я не знаю. Видимо, не подумали. Может, пока не поздно еще лесенку сделают, и мы зимой не будем здесь скользить, падать. Бала арбасы белән баручылар өчен юл аша чыгу аеруча проблемага әйләнергә мөмкин. Яңгырлар яуганда да җәяүле юлын сынап өлгердек инде ди шәһәрдәшләр. Клон зуррак, яңгырлар яуса, заморскилар китсә, катырса, моннан төшәргә бик уңайсыз була. Вакытында ясап китсеннәр яңадан. Ике внучкам белән йөрим теге якка, садик әнегә, кружокка, кичке якта. Машиналар берсе дә туктамый. Кыш көне бит бу тояшак. Монда жол неудобно. Миңа ошамый, например. Мәскәү проспектында төзекләндерү ахырына якынлашты. Якын тирәдә яшәүчеләр юлчылар зарлануларга колак салыр дип өметләнә. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген 52-нче мәктәптә язучылар белән очрашу уздым. Укучылар алдында җирле каләм ияләре һәм Казаннан танылган шагыйрь, әдәбият галиме Равил Рахмани чыгыш ясадылар. Бик үзенчәлекле күренеш бу уку елында әлеге мәктәптә бер юлы 2 яшь шагыйрь укыта башлаганнар. Очрашу уздыру яшь мөгаллимәләрнең башлангычы. Тулырак Рима Әхмәтовадан. Минем канда дәрвиш Хызыр Ильястың сукмакта карурманны килик. Лилия Гайбадуллина ике шигырь җыентыгы авторы, талантлы шагыйре. Мәктәпкә эшкә милли сүз сагында тору өчен килдем ди ул. Укучыларны шигырьгә якынайту өчен очрашулар бик кирәк. Залда Чаллының әйдәп баручы шагыйрьләре, Казан кунаклары. Истәлеккә күмәк фото һәм әдәбият галиме күп китаплар, беренче татар балалар поэзиясе, әдипләребез антологияларын төзүче Равил Рахман белән очрашу. 52-нче мәктәпкә әдәбият, мәдәният, музыка әһелләрен еш чакыралар. Мондый аралашу балаларга да, кунакларга да тансык. Алар яшь талантларны ишетә. Бу яңа яшь шагыйрьләрнең шигырьләре бөтенләй яңа әһәңле. Демәк, һәр заманның үз музыкасы, үз мәгънәсе була күрәсең. Лилия Гайбадуллинаның ниятләре ныклы. Максатым туган телебезне яратучы, белүче, саклаучы балалар тәрбияләү ди ул. Синең язучы булып йөрүеңнән ни мәгънә, әгәр синең язганнарыңны укырлык булмый икән, яшьләр булмый икән. Шушы әйбер минем күңелемә әллә кайчаннан йөри иде инде, һәм мәктәпкә эшкә килүемнең төп сәбәбе дә шунда. Киләсе очрашуларның берсенә танылган татар кинорежиссеры Нурания Жамали чакырылган. Рима Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бүген Казанда зур республика чараларын уңышлы яктырткан журналистларны бүләкләделәр. Рәхмәт хатларын һәм мактау грамоталарын тантаналы төстә Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айрат Зарипов тапшырды. Бүләкләнүчләр арасында безнең хезмәттәшләребез дә бар. Алар Чаллы телевидениесенең новости программасы корреспонденты, дикторы Константин Величко һәм Күңел радиосының тавыш режиссеры Алсу Вәлиева. Я работаю здесь 15 лет, работу свою люблю, она мне очень интересная, творческая. Рада получению этой награды, потому что твою работу видят, оценивают. Сейчас у нас работа вовсю кипит, готовимся к юбилею радиостанции. И всех поклонников нашего радио приглашаем 30 ноября на наш концерт. Чаллыга 5-нче тапкыр Россиянең иң яхшы ярминкәләренең берсе килә. Бөтен Россия ярминкәсе 32-нче комплексы янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты территориясендә оештырылачак. Биредә илнең төрле төбәкләреннән 70 җитештерүче үз товарларын тәкъдим итәчәк. Ярминкәдә шәһәр кибетләрендә таба алмаган товарларны сатып алырга мөмкин булачак. Шәһәрдәшләр өчен ерак көнчыгыштан һәм Якутиядан китерелгән затлы балык, ит продуктлары, Абхазия сырлары, баллы ризыклар, тәмләткечләр, бал, Үзбәкстаннан савыт-саба кием, салым, Костромадан текстиль, аяк киемнәре һәм башка продукция тәкъдим ителәчәк. Бөтен Россия ярминкәсе 18 октябрьдән 22-сенә кадәр эшләячәк. Бүгенге абнашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Кадерле дуслар, сезне 26 октябрь көнне 19 сәгатьтә Сара Садык көйсендә концертлар залында популяр җырчы Раян Садриевның өр-яңа шоу программасында көтеп калабыз. Дәртле җырлар бездән, яхшы кәеф сездән.
Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 18 по 22 октября. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом.